Хайырлы ирте, елнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Чулпан Әмири. Татарстанда 23 апрельгә кадәр шторм кисәтүе игълан ителде. Һава температурасы нормадан 9-15 градуска кадәр югары булуы фаразлана. Бу чорда һаваның максималь температурасы 27 градуска кадәр җитәргә мөмкин. Бүген 19 апрельдә явым-төшемсез, җил көньяк-көнчыгыштан секундына 20 метрга кадәр. Көндез һава температурасы 26 градус җылы. Бу атнада Казан паркларында һәм бакчаларында өмәләр башлана. Иртәгә 20 апрельдә Балыкчы бакчасында, Комсомол күле тирәсендә, Казан гаилә үзәгендә, Горький Әмәт урманында, Җиңү паркында өмәләр оештырыла. Барлык кирәкле эш кораллары һәм кирәк-яраклар урыннарда бирелә. Өмәләр киләсе атнада да дәвам итә. Исегезгә төшерәбез, Казанда 20 апрельдә санитар чистарту буенча 2 айлык кысаларында гомум шәһәр өмәсе уза. Төп игътибар сулыкларның яр буе зоналарын һәм урман полосаларын чистартуга бирелә. Республикада 20 апрельдә тоталь диктант үткәрү өчен 1000-нән артык майданчык оештыралар. Казандагы 200-дән артык майданчык китапханәләр, югары уку йортлары, мәдәни үзәкләр һәм музейлар базаларында ачыла. Гадәттәгечә башкалада төп майданчык итеп Пушкин исемендәге мәдәни үзәк һәм милли китапханә сайланды. Диктантны укырга артистлар, җырчылар, җәмәгать эшлеклеләре, журналистлар һәм радио алып баручылары чакырылган. Бу көннәрдә Саба районының Шәмәрдән бистәсендә урнашкан Үсеш лицейында Татарстанның халык артисты Вадим Захаров исемендә 1-нче район җырчы-вокалистлар фестивале үтте. Чараның иң матур мизгелләре алдагы язмада. Шәмәрдән бистәсендәге Үсеш лицейында бүген аеруча җанлылык, район укучылары, мөгаллимнәр җыелган, кунаклар кайткан. Вадим Захаров исемендәге фестивальнең Шәмәрдән лицейында узуы юктан түгел. Ул үзе шушы мәктәптә белем алган. Бүген инде бездә бик матур бәйрәм, мәртәбәле шундый жюри, гадел жюри, талантлы катнашучылар һәм бар тик яхшы кәеф. Чарада район мәктәпләреннән 50-дән артык укучы һәм укытучылар катнашты. Бәйге шартлары буенча алар артист репертуарындагы популяр җырларны башкара. Балалар белән авыл мәктәбеннән шушындый зур сәхнәләргә менү ул үзе бер зур бәхет дип уйлыйм инде мин. Чөнки авыл мәктәбенең сәхнәсе дә бәләкәйрәк була бит инде ул. Әле алар шушы сәхнәләргә менгәндә бик куркалар. Менә шушы сәхнәләрдә менеп кире авыл сәхнәсенә кайткач, алар бик горурланып җырлыйлар. Ул бит инде килдең дә бөтен кешегә дә җиңү булмаска мөмкин. Ә менә шушы зур сәхнәгә менеп җиңеп кайту ул бала өчен бик зур юл үтү дип уйлыйм. Мин Крәшин кызлар ширин алып килдем. Мин Вадим Захаровның җырларын тыңлаганым бар. Миңа ул бик ошый. Әлеге фестивальнең мөһимлеге шунда, җырны үз иткән, яраткан яшьләр үсә һәм аларга чыгыш ясарга, үзләрен үстерергә мөмкинлек бар. Жюрида Вадим Захаров үзе дә утырды. Янәшәсендә укытучы остазы, Россиянең халык артисты Венера Ганиева. Һәр чыгыш көчле алкышларга күмелде, лаеклы бәясен алды. Балалар өчен менә бу конкурсны оештыру алар өчен бик зур бүләк. Бик зур бүләк дип уйлыйм. Чөнки без бит инде җыр белән без гомер җыр бит ул безнең гомер юлдашыбыз. Ул безнең рухи байлыгыбыз. Шуңа күрә бу конкурс шанасым килә. Әле ул беренче булса да аның дәвамы булыр. Өзем Күпмара районыннан булса да, мин Саба районында укыдым. Мин 20 жыл менә. Бу узган ел 20 ел булды мәктәпне тәмамлаганга. Һәм 20 елдан соң шунда кирү монда бик каты дулкынландым. Мин катнашучылар булганына сөенәсең, әлбәттә. Яшьләр теге телене онытмыйча, җыр-моңнарны онытмыйча, бик тырышлар, әзерләнгәннәр, берсендә кимсетәсе дә килми, бөтенесен җиңдерәсе килә. Әлеге бәйге җыр-моңнарыбызны киләчәк буыннарга тапшыруда нәтиҗәле чара. Ләлә Зайнуллина, Фәрит Җәләли, Татарстан яңалыклары. Шушы көннәрдә Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясында Тәртип радиосының 10 еллык юбилеена багышланган Бәхет сере дип исемләнгән тамаша булып узды. Бәйрәмнең үзенчәлеге халкыбызның иң матур бәхет төшенчәсен ачып бирүче җырларны яңгырату. Чарада танылган артистлар, яшь җырчылар да катнашты. Гармон моңа күңелләрне җилкетә. Казан филармониясына килгән кунаклар рәхәтләнеп, мәшәкатьләреннән онытылып биеде. Татар җырларына, моңнарына ияреп, рәхәтләнеп ял итәргә дип килдек. Барыбыз да бәйрәм белән котлыйк. Без бик шат монда көнгә. 10
ел күз ачып йомганчы узып киткән. Тәртип радиосының баш мөхәррире Ризала Исмагыйлова үткән зур елны җылылык белән искә төшерә. Күңелле дә, авыр чакларда булды ди ул. Шактый катлаулы юллар үтте тәртип, аның 1 елы 10 елга тора торган вакытлары да булды. Сынауларны үтеп, бу беренче юбилейга килеп җиткәнбез икән. Без инде бик бәхетле. Менә шушы 10 ел эчендә яхшылыклар да бик күп булган. Шул кадәр күренекле шәхесләр белән бергә без халыкның нәрсәгә сусаганын аңлап, шул сусавын баса торган тапшырулар җиткерә алганбыз аларга. Сәхнәдә гаилә бәйрәме. Әниемә җыры белән Римма Ибраһимова, Ландыш Нигъмәтҗанова, Фәрит Таишев һәм кызлары Ләйлә Таишева. Тамашачылар һәрберсен чәчәкләргә күмде. Җырларга тырышабыз, җиткереп, утырган халык бүтәнче дә тыңлап, рәхәтләнеп, күңелләре ачылып утырып китсен иде. Артист ул һәр көнне дулкынланып чыга сәхнәгә. Чөнки ул җаваплылык. Менә бүген дә бик дулкынланабыз. Чөнки монда бүген артистлар бик күп. Хатын-кыз бәхете нидә? Чаллы театры куйган спектакльдән үзектә тамашачылар шуны белде. Чиста әдәби татар телендәге сөйләмгә, җырга сусап килгән халык өчен мондый концертлар бик кирәк. Бу әлбәттә иң беренче безнең рухи байлыгыбыз. Ул байлыкны күрә белергә кирәк. Тамашачыларга җиткерергә кирәк. Ул безнең мирасыбыз, ул безнең үткәнебез һәм бүгенгебез. Татарстанның халык артисты Луары Шакирҗан радио тыңларга ярата икән, аеруча татар телендәге әдәби зауыклы тапшыруларына. Радио ул бик кирәкле, әмма уйларга кирәк оннан дөрес татар теле яңгырасын. Матур сәнгатьчә җырлар һәм кирәкле халыкка аның рухын байыта торган тапшырулар яңгырасын. Шулай сизелмичә дә җыр биюле юбилей кичәсе узып та китте. Тамашачы хәзер түземсезлек белән 20 еллыкны көтә. Миләүшә Мусина, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Татарстанда төзекләндерү объектлары өчен тавыш бирүдә 300 меңгә якын кеше катнашты. Бу эштә аеруча Әлмәт, Лениногорск, Нурлат, Питрәч районнарында һәм Чаллы шәһәрендә яшәүчеләр активлык күрсәткән. Тавыш бирү 30 апрельгә кадәр Ачык Татарстан порталында дәвам итә. Шул ук вакытта Республика дәүләт хезмәтләре порталына керергә яки Республика хезмәтләре мобиль кушымтасыннан файдаланырга мөмкин. Быел Татарстаннан территорияларны төзекләндерү өчен Бөтен Россия тавыш бирүендә республиканың барлык 45 муниципаль берәмлегендәге 273 иҗтимагый киңлек катнаша. Бу исемлеккә шулай ук 1,500 ишек алды да керде. Хөрмәтле телевизор караучылар, берничә минуттан соң эфирне хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам итә. Бүген студияда кунакта Татарстан Республикасы ветераннар, пенсионерлар төбәк иҗтимагый оешмасы рәисе Хәбир Иштирәков була. Бу атнага яңалыклар чыгарылышы тәмам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Син мине язлардан эзләмә, язда мин үзем дә яз булдым. Язлар ул сагыныр өчен тик, язда мин наз сыман аз булдым. Син мине җәйләрдән эзләмә, җәйләрем шул кадәр таралган. Мин аны үзем дә таба алмам. Син мине күзләрдән эзләмә, мин инде моңсу бер яктылык, моңсулык күзгә үз булса да, яктылык күренер ят булып. Син мине сүзләрдән эзләмә, эзләмә җидият күзләрдән, мине барсы да сөйләгән, һәм мине барсы да күргәннәр. Син мине бер кайдан эзләмә, бер кайчан эзләмә, гел онот. Мин синең җаныңда яшәмен, үкенүгә күмелгән эз булып. Син мине бер җирдән тапмассың, гомерең буена юллап та. Югалтсаң, бер кайдан эзләмә, табалсаң, бер кайчан югалтма.